Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда Адилия Бурханова. Кеше зәйге эш визиты белән Ватанны саклаучылар дәүләт фондының Татарстандагы филиалы җитәкчесе Гүзәл Удачина килде. Эш сәфәре вакытында фондның зәйдәге социаль координаторы эше белән танышты. Бу хакта тулырак киләсе сюжетта. Зәйге эш визиты белән Ватанны саклаучылар дәүләт фондының Татарстандагы филиалы җитәкчесе Гүзәл Удачина килде. Эш сәфәре энергетик мәдәният сараенда киңәшмә белән башланды. Махсус хәрби операциядә катнашучы зәйлеләр аларның гаиләләренә күрсәтелүче социаль ярдәм чаралары хакында сөйләштеләр. Цель нашего визита, конечно, посмотреть, каким образом эта работа организована конкретно в Заинском муниципальном районе, насколько сотрудники фонда сегодня интегрированы вот в эту общую совместную, это общее дело, это общая задача, и каким образом вот удалось на уровне муниципального района вашего организовать эту работу. Эшче Төркем Ватанны саклаучылар фондының Татарстан филиалы Зәй районы буенча хезмәткәренең офисында булды. Аның эше белән танышты. Ватанны саклаучылар фонды узган елның июненнән эшли. Аның бурычы махсус хәрби операциядә катнашучылар аларның якыннарына төрле яклап ярдәм итү. Зәйдәге фондның эшен Гүзәл Любисовна уңай бәяләде. Гүзәл Удачина үзәк дәваханәдә тернәкләнүче хәрби янында булып, аның хәлләрен белеште. Хәрбиләр өчен биредә уңайлыклар җитәрлек, аерым палаталар булдырылган. Эш сәфәре ахырында Гүзәл Удачина районда махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм итү тиешле дәрәҗәдә оештырылуны билгеләп үтте. Адилия Бурханова, Юлия Замарова, Зәй хәбәрләре. Зәй аграрийлары республикада беренчеләрдән булып язгы кыр эшләренә кереште. Бүгенге көндә көзге культураларны тукландыру бара. Бу эшкә районның 3 хуҗалыгы чыкты. Тулырак киләсе видео язмада. Зәй шикәр агрофирмасы кырларында барс агрегаты кар астыннан чыккан көзге будайга ашлама сибә. Җилдә җитез техника артыннан күз ярмый. Механизатор Илдар Ганиев барста 2нче сезоннан эшли. Тиз арада техниканы да үзләштергән, хезмәтендә яратып башкара. Ашлама кертәбез витамин, аммиагнигә, азималарга, нигә, лютинага. Камерада рахат, кондиционер бар, йөри нидә, камерада йомшак. Зәй агрофирмасы кырларында да эш тулы куәттә бара. 2 туман агрегаты ашлама сибүгә чыккан. 215 гектарлы көзге будай басу аммиак селитрасы белән тукландырыла. Агрофирмада барлыгы 5499 гектарда көзге будай чәчелгән. Моңа кадәр 1091 гектар мәйданда люцерна ашлаганнар. Көзге культураларның яхшы кышлауына агрономнар үзләре дә сөенә. Көзге будай басуында эшлибез. Бу басу 215 гектар. Хәзер монда 2 туман агрегаты аммиачный селитр белән подкормка эшлиләр. Гектарына 1 центнер исәбеннән. Будайлар бөтенесе яхшы, көздән күчәне үтеп калдылар. Бик яхшы состояниедә барысы даган. Район буенча барлыгы 17455 гектарда уҗым культураларын ашларга кирәк булачак. Бу атнада 3 агрофирмада көзге культураларны тукландыруга кереште. Агрегатлар исә өлгергән басуларга күчә барачак. Адилия Бурханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре. Бүген 12 апрель космонавтика көне. Зәй районында космонавтика тарихында билгеле төбәк булып тора. Иске Тәкмәк авылы тирәсенә төшкән космик аппарат белән бәйле вакыйга күпләргә мәгълүм. 12 апрель Юрий Гагарин кешелек тарихында беренче булып космик очыш ясаганда Россиядә космонавтика көне буларак билгеләнә. Гагарин космоска очканчы шул елның 9 мартында Иске Тәкмәк авылы басуына Чернушка кушаматлы эт утырган космик аппарат төшә. Шулай итеп Аксар авылы җирлегенә караган Иске Тәкмәк шул исәптән Зәй космонавтика тарихында билгеле төбәк булып тора. Шәһәр үзәгенә куелган һәйкәл Чернушкага багышлана. Моның белән зәйлеләр дә горурлана. Мен Аксар авылында туган, как раз шул 60-нчы елда мин бик шат, бездән Аксардан ярак түгел Тәкмәк авылында төшкән, Тәкмәк җирлегендә. Һәм инде ул җылны бик кызыкта булганында безнең авыллар бик күп материаллар үзләренә шуннан алып кайтып, үзләренең кирәк яраклары өчен тотканнар. Менә шунысы да бик кызыклы. Бөтен авыл шуның белән кулланган. Ул инде бик капрон материал булган. Очень приятно то, что именно в нашем районе произошло такое значимое событие, что космический аппарат, на борту которого находилась собака Чернушка, приземлился именно в нашем районе. Это большое событие для всей страны. Бүген дә Чернушка һәйкәле яныннан кеше үзелми. Бакчада тәрбияләнүчеләр, мәктәп укучылары өчен тарихи вакыйгага багышланган чаралар үткәрелә.
10 апрелде мусульманнар Ураза гаитын билгеләп үтте. Мәчетләрдә бердәм булып бәйрәм намазлары укылды. Зейнең Үзәк мәчетендә узган гаит бәйрәме хакында тулырак киләсе видео язмада. 10 апрель Ураза гаите көнне Зейнең Үзәк мәчетенә иртәдән халык агылды. Бәйрәм Коръән аятлары уку белән башланды. Килүчеләр бәйрәм вәгазен тыңлыйлар. Ураза гаите белән барлык мусульманнарны район башлыгы да тәбрикләде. Разиф Кәримов районның төрле тармаклар эшчәнлегенә бәя биреп, тыныч тормышлар теләде. Республика рәисе котлавын ирештерде. Ураза гаите белән котлыйм. Ураза гаите мөбарәк булсын. Тоткан уразаларыгыз, кылган гамәлләрегез кабул булсын. Мусульманнар иңгәйең басып гаит намазы укыдылар. Мәчеткә килүче өлкәннәр арасында бәйрәмнең әһәмиятен белеп намазга басучы балаларның булуы да матур күренеш. Бүгенне мәчет ишек алдында өстәлләр киләнде. Мусульманнарны тәмле пылау, кайнар чәй белән сыйладылар. Мондый изге гамәл һәр гаит бәйрәме саен уздырыла. Ел саен мәчет территориясендә 100 литрлы казан асып, 300-дән артык кешелек бәйрәм пылавы әзерләнә. Ураза бәйрәме 3 көн дәвам итә. Гаит бәйрәме районыбыз авылларындагы мәчетләрдә дә матур итеп билгеләп үтелде. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Авыл өчен янып көйеп, аның киләчәген бүгенгесен кайгыртып яшәүчеләрне күреп күңел сөенә. Безнең арада да бар андыйлар. Аксар егете Рушад Зиннәтов шуларның берсе. 2нче ел инде ул үзенең иҗатташ дуслары белән авыл мәдәният йорты сәхнәсендә хәйрия концерт оештыра. Әлеге игелекле чара махсус хәрби операциядәге авылдаш егетләргә ярдәм йөзеннән уздырыла. Туган як турында ихлас сүзләр, җырлар яңгырый. Аксар мәдәният йортында узган хәйрия концерты матур мизгелләр белән башланды. 2нче ел инде изге күңелле Рушад Зиннәтов үзенең иҗатташ дуслары белән күркәм чара оештыра. Бүгенге көндә махсус операциядә булган егетләребез, авылдашларыбыз хакына оештырыла. Аларга үземнең иҗатташ дуслар белән, үземнең кичкенә генә иҗат белән ничектер булса да әзрәк кенә ярдәм булсын дигән, аларның безнең белән бергә икәнлеген, без аларның белән бергә икәнлегенә күрсәтәсебез килә. Biz de özümüzün өлешебезне кертергә булдык. Шулай егетләргә ярдәмебез тисен дип тинчек-тинчекталарга булышасыбыз килә. Чөнки минем хатыным ягыннан туганнары да 2 браты СВОда хәзерге вакытта. Рушад Зиннәтов махсус хәрби операциядәге авылдашлар белән дә еш аралашып тора. Бүгенге концертта аларга ярдәм йөзеннән оештырылды. Шулай ук авылдагы капкасы бикле йортлар, әти-әнигә хөрмәт темаларына да зур басым ясады ул. Яшь кенә булса да, Рушад шундый хисләр белән янып яши. Әни көтә авылда кайнар ашы табында. Чәчләре дә агарган, еллар үтеп картайган. Авылдашыбыз Рушад Зиннәтов 2 ел рәттән инде хәрби махсус операциядагы егетләргә хәйрия концерт оештыра. Рушадка зур рәхмәтебезне белдерәбез, иҗади уңышлар телибез аңа. Җыр һәм бию матур сүзләр белән үрелеп барды хәйрия концерты. Җырчылар Азат Зардинов, Рәмзил Зиннатуллин, Нәркис Зиннатуллин, Зөлфия Тимирова, баянчы Ринат Насыров чыгышларын тамашачы бик яратып кабул итсә, чараның махсус кунагы татар эстрадасы йолдызы Рамил Галимҗанов үзенең күркәм җырлары белән һәркемне сөендерде. Аксарлылар гына түгел, күрше авыл, шәһәрләрдән дә бик теләп игелекле чарада катнашырга килделәр. Концертка хәрби егетләрнең әти-әниләре, якыннары да чакырылган. Чара барышында алар аерым хөрмәтләнде. Илләр тынычлангач, авыл сәхнәләрендә әле тагын зур концертлар, күркәм чаралар үткәрербез дигән өмет белән яши Аксар егете. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. 19 марттан 8 апрельгә кадәр район янгын күзәтчелеге бүлеге 5 чакыру алган. 3 очракта ризык кигән, икесендә ут чыккан.
6 апрель күні 18 сағат 53 минутта 88-ші янгын сөндіру бөлігі Буракирте ауылында янгын шығуы турында хабар ала. Биредә йорт яна. Утның ни сәбәпле чыгуын ачыклау эшләре бара дип хабар итә янгын сөндерү хезмәте. Шул ук көнне Зәйнең Җиңү проспектының күп катлы йортында шүп үткәргечтәге шүпшарга ут каба. Нәтиҗәдә 1 квадрат метр мәйданга зыян килә. Шуның белән бүгенгә хәбәрләр чыгарылышы тамам. Мин сезнең белән сау булышам. Сау сәламәт булыгыз.